Шүрибураш ауылы егеті Ранис Тимиргалиев 2024 елның июнь айында контракт тізіп, махсус харби операцияға кете. Ләкин 2025 елда ул гомерлек яралып, янәдән туган ягына әйләнеп кайты. Быел Ранис Яшел Үзәндә СВОда катнашучылар арасында 2нче Татарстан рәисе кубогына узган ярышларда үз көчен сыный һәм беренче урынга ия була. Ранис Тимиргалиев Шүрибураш авылының тырыш хезмәт сөюче Ромел һәм Залия Тимиргалиеваларның олы уллары. Өч энекәшенә дә ул кайгыртучан абый олы терәк. Ранис 2024 елда контракт төзеп ил сагына баса. Беренче көннәрдә үк ул штурм ротасы бүлекчәсе гранатометчик ярдәмчесе итеп билгеләнә. Дрон операторы булып та хезмәт итә. 15-нче мотострелковый бригадада шторм отрядында хезмәт иттем. Төрле җирләрдә булдык. Николаевка, Соленая да булган. Соленая курканы җире инде. Вот. Успеновка да булган, Михайловка да булган. Собранный рахстан. Күбрәк уйларга стан. Күбәйбергә өйрәндем. Анда совсем по-другому карасаң да кешеләр белән отношениялар. Дуслык анда чын дуслык була инде. Да, алашып торабыз постоянно. Группаларда да язышабыз. Булай. Үзләре дә язалар, мин дә язам инде постоянно. Ранис Тимиргалиев бүгенге көндә сугышчан батырлык өчен медале һәм батырлык ордены иясе. Ул ил иминлеге өчен үз өлешен керткән батыр райондашыбыз. 20 яшендә генә булуга карамастан авырлыкларны күрә. 2025 елда Ранис 2 тапкыр яралана. Икенчесендә ул минага эләгеп гомерлек яра ала. Тездән аста бер аягын югалта һәм туган ягына әйләнеп кайта. 1 февральдә яраланган. Аннары соң июньдә яраландым, июнь ахырында. Birinchi ранение дрон килеп төшкәне, икенчесе уже минаны күрмәшә басканмын. 4 километр шушып чыккан эме. Аннары соң дуслар да килеп булышты инде. Ранис иң өлкән малайбыз. Ана тормыш бик җиңел генә булды дип әйтмәсәм инде. 20 яшендә кеше гомере буе да күрмәгән әйберләрне күрде уже. Ахыры хәерле булсын, Ходаем сау сәламәт булсын. Илебезнең тынычлыгын саклау өчен ул үзенең күпмедер өлешен кертте. Шулай авыр яраланып кайтып та төшенкелеккә бирелмичә, Аллага шөкер, хәзерге вакытта менә спорт белән заниматься итә инде. Өйдәге хезмәткә дә булыша. Энекәшләрне ярдәм итә, әтисенә ярдәм итә, миңа да кухняда да ярдәм итә хәтта. Бер кайчанда калай күңелсезләнеп, тормышка начар карап, төшенкелеккә бирелеп утыра дип әйтмәсәм мин аны, Аллага шөкер менә. Киләчәктә үзенең урынын табып, үзенең юлын табып, исән-сау яшәргә ясый инде. Быел Ранис Яшел Үзәндә махсус хәрби операциядә катнашучылар арасында 2нче Татарстан рәисе кубогына узган ярышларда катнаша һәм пауэрлифтинг буенча ярышларда беренче урынны яулый. Кайткач спорт белән шөгыльләнү минем сразу башланды инде. Вот кешеләр аны күреп, мине чакырдылар соревнованиягә защитникадан. Рәис Татарстан рәисе чемпионаты Зеленодольскида үткәне. Пауэрлифтинг буенча соревнованиягә чакырдылар. Шунда беренче урын алдым. Анда 3 категория. Беренче каты булмаган ранениялар арасында берсе, и калган 2 алар нарушение опорно-двигательных функций белән инде. Мин үзем 82 килограмм булып, башта 82 килограммнан башладым, икенче минем подход 87-дә 5 аннары соң 90 кило пожал. Шуның белән беренче урынны алдым инде. Ранисның киләчәккә омтылышлары, уй-хыяллары зурдан, теләкләре чынга ашсын.